Хәзер инде класслардан йөрергә чыкмассыз, әлбәттә, теге физкультура дәресләренә мәҗбүр кертәсеңме хәзер? Сез физкультура теге ГТО номерларын тапшырмадыгызмы? Мәктәпләрдә бит ГТО номерларын да тапшырта башлаганнар. Хәзер яңа кергәннән соң тапшырган юк инде. Юкмы? Яңадан да кертә башладылар бит. Таләп итә башлаганнар бу заман. Бик нитеп китеп. Ул бит элегрәк әле БГТО иде. Будь готов. Безнең класста иң биеклеккә иң ерак басып кеше инде. Яхшы. Менә уку елы башланачак бит инде озакламый. Ике атнадан, өч атнадан соң. Сез ничек мәктәпкә барырга әзерме или әлегә сезгә эшкә ярамый дип әйттеләрме? Әле пока аерып кына төгәл генә әйткән кеше юк. Больничныйдан озатып йөрибез. Инде бөтен йөрәк чабышатныкы шикелле мәктәпкә талпына. Димәк, барасыгыз килә. Гомер буе мәктәптә бит инде. Ничек кенә, әйе. Без инде без бит гомер буе кеше арасында яшәгән кешеләр. Гомер буе мәктәптә дип тә әйтергә була. Кеше арасында дип әйтү. Гомеррәк бар. Чыннан да мәктәпкә атлап торабыз. Мәскәүдә айдан артык булдыгыз бит инде. Ике ай. Ике ай булдыгыз. Ике ай берничә генә көн тулып җитмәде. Аңлавымча, табиблар ни дип әйткәннәр иде, өмет булмас дип, Ходайның рәхмәте, табибларның диагнозы тормышка ашмады. Алай дип түгел, алар, алар соңыннан гына әйттеләр миңа, киткән вакытта мине директорга алып керделәр. Әйе. Ул әйтте инде, вы, оказывается, крепкий человек дигән булып күңелне үсендерде. Без ди, төрле вариантлар бар иде, без сезне аякка баса алмассыз дип уйладык, ди, хәзер әйтергә ярый инде, ди. Менә шулай итеп куандырып җибәрде ул мине. Менә больницадан кайтканнан соң, сырхауханадан кайтканнан соң мәктәп яныннан узганыгыз булдымы? Беренче кайткан көндә үк бардык. Ага, ниндидер Мәскәүдән кайтып төшүгә авылга кайтып киттек. Мин авылга кайтканчы мәктәпкә кагылдык. Андагы хәлләрне күреп киттек. Ниндидер психологик яктан ниндидер үз-үзеңне тыю дип әйтим инде, ничектер Юк, юк, шундый күңел булмады. кайтуы дигән нәрсәләрдә юк, мин андый нәрсәне тоймадым. Чөнки бит шундыйрак сүзләр була, йөри кайбер ата-аналар янәсе балаларын алмакчы булалар икән дип. Мин 100 процент кына түгел, 200 процент каршы андый әти-әниләргә. Әле бит җитмәсә менә министр белән без бер көнне сөйләшеп утырдык, ул анда бассейн төзеләчәк диде, мәктәпне хәзер бик яхшылап төзәтәләр икән. Әйе, карап йөрибез. Килгән саен кагылабыз, әле бүген дә кагылабыз Алла бирсә. Көн саен булган үзгәрешләрне күзәтеп торабыз. Гаҗәп эшләр башкарыла анда. Без бит инде үзенә күрә гомер буе эшләгән, эшләгән, төзегән кеше. Ике мәктәп төзегән кеше. Мәктәп бер генә төзедем. Кайда булды ул? Колхоз рәисе булып эшләгән вакытта үзебездә Ямашта. Кайсы кайсы авылда мәктәп төзедегез? Балбистәс районы Ямашта. Бездә бит башлангыч класс гына иде. 85-86 елда ел ярым эчендә безнең мәктәп аякка басты. Төзелмә мәктәпне төзелә башламаган нигезе дә генә директор дип куйдылар аны. Сез ничәнче елдан мәктәптә эшлисез? 80 нче елда. Сөбханалла. 80-дә бетереп кайтып, үзебез укыган, йөреп укыган мәктәпкә Эшкә кайттым шул үзем. 40 елдан артык мәктәптә. Әйе. Шулай бетергән була инде шул әнә колхоз рәисе өзде инде. Һәм завод сугыларны өзде ул. Шәтәсең дөрес. Аннан соң бары өстәлде. Өстәлде инде, өстәлде. Өстәлде. Әле юк, тормыштан зарланмыйбыз, Аллага шөкер. Мин зарланган кешеләр гаҗәпсенә, менә кайбер вакытта кайберәүләр элек эшләгәндә ник эшләгән икән диләр, ник шулай йөргән икән. Мин беркайчан да алай әйткәнем юк. Икегезгә күпме соң? А? Икегезгә күпме педстаж? Исәпләгән юк. Менә 15 яшь булса, мин 40 ел. 80, ел. Икегезгә 80 ел. Икебезгә 80. 80. 81 миннән бер елдан бетереп кайтты. Әйе. 81. Ну, ни әйтәйем, теге колхоз рәисе булып эшләгәндә өзелде ди. Өзелде, 7 ел. 7 ел өзелеп торды. Ансы да инде педагог хезмәте. Ну, инде кешеләрне тәрбиялисез дә, юк, кешеләрне ул коллектив. Әйтәм бит әнә шул колхозныкын күзәтеп әйттем инде мин. Ник эшләгән икән диләр. Аллага шөкер, чапкан яшьлек булган, җилләрек булган, чапкан, эшләп калган дим мин ул вакытта. Әйе, әйе. Менә балаларга нәрсә дип әйтер идегез? Менә шушы бик авыр әйбер уздырдыгыз инде башыгыздан, бик шундый фаҗига булды инде. Менә аларның әти-әниләренә нәрсә әйтер идегез уку елы алдыннан? Мин кайбер балалар белән язышам да әле. Менә күбрәк зыян күргәннәр белән дә язышкан бар. Аларга әйтәм инде мин. Сезнең организм әле яшь, нык. Бөтен авырлыкларны җиңәргә сәләтле, бөтен авыруларны җиңәргә сәләтле. Савыгып бетәрсез дим мин аларга. Һәм бөтенесе онытылырга тиеш. Онытылачак. Кешегә бер сәләт биргән Ходай. Оныту сәләте. Әле ярый, онытмаса безнең бит баш, баш. Менә бу компьютерлар да тапшыра туза. Кешенең башы хәйранга китә бит әле. Оныта бел, белмәсә, оныту сәләте булмаса, ул вообще яртылай гомергә түзәр иде. Болай үзегезне әйбәт хис итәсезме? Йоклап буламы? Теге андый ниләр кошмар дип әйтим инде, үчә теге саташулы ниләр кереп аптыратмыймы? Төшләр белән әйе. Юк, юк, ул вакыйгага бәйле рәвештә бернинди төштә күргәнем юк, саташканым да юк, Аллага шөкер. Йоклавым да әйбәт. Менә больницада яткан вакытта анысы дөрес, уколсыз йоклап булмады. Әлфия ханымнан сорыйк әле, төнлә саташып кычкырып уянмыймы? Теге сез әйтмисезме, егетләр, шулай дип кычкырдыгыз дип. Юк, саташып уянмыйм менә. Төнлә кычкырып җибәрмиме? Икенче көнне иртән уянгач әйтмисезме, төнлә фәлән дип кычкырдыгыз, фәлән дип иттегез дип, андый хәлләр? Юк, андый хәлләрнең булганы юк. Больницага яткан беләм, менә бу хәл унберенче майда булды бит инде. Уникенче майда Мәскәүгә алып китерә аны, реанимациягә безне керттеләр. Шул вакытта ул аңында инде, әз-мәз йокыга китеп тә ала һәм йөзендә ниндидер менә теге җыерчыклану дип әйтимме соң, Тетрәнү. тетрәнү бар. Без инде балаларга уйладык, мөгаен, менә шушы куркыныч хәлләрне кичерә торгандыр дип. Менә шул хәл генә булды, башка нәрсә юк. Башта. Хәзер ана Мәскәүдән кайткач юк. Мәскәүдән кайткач юк. Без инде Казан врачларына иң беренче дөрес һәм үз вакытында җиденче больница врачлары ярдәм күрсәтте. Аннан соң 56 көн Мәскәүдә Вишневский исемендәге хирургия институты врачларына без бик рәхмәтле. Хөкүмәткә, гомумән, бу бит инде яңадан гомер бүләк итү дигән сүз. Нинди авыр хәлдән кешене. Мәскәүдәге врачлар да үзләре дә әйттеләр инде, менә Казан врачлары, Татарстан врачлары бик дөрес эшләгәннәр, барысын да дөрес эшләгәннәр. Без үзе беренче үзебезнең врачлар белән горурланабыз, аннары бу Мәскәүдәге мөнәсәбәт әйтеп бетерә торган түгел инде. Алар үзләренең мөнәсәбәтләре белән дәвалыйлар анда. Кулларыннан килгәннең бөтенесен эшләделәр дип әйтә аласыз. Кулларыннан килгәннең бөтенесен эшләделәр, әйтәм бит. Мөнәсәбәтләр, кешегә карата мөнәсәбәтләр, менә үземә карата сөйләп бит инде мин аны. Шул мөнәсәбәтләр белән тәрбиялиләр. Һөнәри яктан да кадерлебез безнең, кояшыбыз безнең дип менә шундый Солнышко мое дип кенә әйттеләр инде. Аннан соң менә гафу итегез, шундый якта сүзләр ишетелде, янәсе тикшерү комитеты Менә бу хәлгә кем гаепле дип укытучыларны, җитәкчеләрне аптырата дип сезне алай аптыратмадылармы? Сезнең монда берәр гаебегез юкмы дип дәгъва белдерүче булмадымы? Юк, юк. Тикшерүчеләр сорадылар, ничек булды обстановка. Мин бит инде җиденче больницага барып җиткәнче аңымны җуймадым. Дөресен әйтсәм, соңыннан гына күңел итте. Больницага кергән вакытта күз алды караңгылана башлаган булгандыр инде, кичкә кергән шикелле хәтерләдем мин ул вакытта үземне. Ул вакытта инде кич түгел инде, 9 белән 10 арасында барып кердек без анда. Кергәнбез дип инде. Ә юк, юк, алай кысу, ирексезләү дигән нәрсә булмады. Сорадылар обстановка ничек булганын. Бу бит минем үзем дә әйтә торган бер сүзем бар. Дөреслекне только бер төрле генә сөйләп була. Ялганны гына әллә ничә төрле сөйләргә була. Һәм кеше бутала да башлый. Бутала башлый аннары, әйе. Әнә ул теге видео ниләрдә, ватсаптагы, интернетта куелган ниләр, шулар буталый кешене. Минем әти-әниләргә дә мөрәҗәгать итәсем килә, беркемне дә гаепләргә кирәк түгел. Үзебездәге системаны мин кертү-чыгару системаларын нинди идеаль дип әйтә алмыйм, үрнәк, башка мәктәпләргә үрнәк булып торырлык система иде бездә. Һәм шулай булыр да, Алла Тәгалә боерса. Әйе. Ул малайның үзебезнең мәктәпкә кергәненә дә әллә ни гаҗәпсенә торган түгел, чөнки ул малай мәктәпне белә. Бүтән мәктәпкә барса, ул анда Бөтен әйберне дә белеп, чамалап бетереп мөмкин түгел инде ул. Бөтен әйберне. Әйе, ну барыбер мәктәпне бит 9 ел укыган шунда. Әлбәттә. Анда инде мылтыклы кеше булса да, тәүлек буе шунда нитеп утыра алмый, хәтта читәгә дә китәргә мөмкин кем әле. Бу бит инде кеше автомат түгел. 24 тәүлек мылтыгын күтәреп, төбәп утыра алмый. Алла сакласын дияргәдер инде мондый очракта. Әйе, менә уникенче көнне без баргач инде, без аңа кадәр ничек булганын белмәдек бит. Сөйләде. Мин бит аны тоткарлап кала алам дип уйладым инде. Ике ишек Юк, арасына мин урында калгач, кем генә булса да тоткарлап кала аладыр ягъни, әгәр дә ишекне ачып Мин керсә. махсус шуңа чыктым бит инде, тоткарлап кала дип. Керсә, кермәде ул ишектән. Глухой ишектән руслар әйтмешли, ишек аша атты ул. Ул акыллырак эшләде, кавычлар эченә чыкты. Үзе, үзенең күзлегеннән чыгып караганда да бик акыллы эшләде ул. Үзенең каршысында беренче мине, каршылыкны атып аударды дип әйтергә була. Әйе, һәм мин аңа аттым, мин аңа Ул ишек, әйе, я, я в него стрелял, я его убил дип кычкырып кереп китте ул аннары. Как будто кемгәдер отчет биргән шикелле. Мин монда шуңа күрә әйтәм, мин кемгә булса да антып аладыр, чөнки метр да 20, метр ярымлы ике ишек арасы, ул анда шундый стволлы мылтык күтәргән кешене теләсә кем тоткарлый аладыр. Ишекне бикләсә. Ишектән ачып керсә, бер ишекне ачып керсә, икенче заслон ишек тора анда. Менә шул ике ишек арасы метр ярым чамасы. Аның нее каядыр бер метрлар чамасы мылтык көпшәсе бар. Аны без селтәнә дә алмыйдыр, ата да алмыйдыр беркемгә дә. Анда килеп кергәннән соң. Икенче ишекне үтмичә. Менә шул ике ишек арасында тоткарлый аладыр теләсә кем. Ну, кала каршы очрашса инде. Әйе, әйе. Сез менә гомумән үзегез дә мылтык тотып караган кешеме, теге хезмәт иткән кеше, армиядә булган кеше? Юк, безне алмадылар шул. Без шул кадәр теләдек. Авыл укытучыларын алмадылар. Авыл укытучыларын алмадылар. Ул вакытта да. Юк, хәзер Кире алмыйлар авыл кайтардылар. укытучылары. Кире кайтардылар военкоматка. Авыл укытучыларын Армиягә алмыйлар. соранып бардык без, кире кайтардылар. Тәки җибәрмәделәр безне. Авыл җиреннән алмыйлар. Авыл мылтыгы тотып караган булды инде балачакта. Әти, әтиегезнең мылтыгы бар име? Әтидән калган булган мылтык, әнинең абыйсына күчкән булган, абыйсы, аның абыйсыннан соң безгә күчте, бездән соң аның малаена күчте, шулай итеп йөргәләде ул мылтыкны, күрдек инде, бергәләп. Куян аттыгыз инде. Куян аткан булмады ахыры, куян атып үтергән булмады беркайчан да. Андый Аткан без без тидерә алмабыз. Кечкенә чакта. Әйе, әйе. Ара тидермиләр, мин инде атып караганым бар. Тими юк. Куян кача. Куян кача. Ну, сезнең бу тәвәккәллеккә инде әйтик инде каһарманлыкка инде фидакарьлеккә, фидаи җан инде бу әйме. Үзеңнең күкрәң белән беренче әйтик инде теге ударны алу, беренче беренче һөҗүмне беренче һөҗүмне алу ул инде искәрмәгән әйбер, андый әйберне планлаштырып та булмый, андый әйберне көтеп тә булмый. Бу бу тетрәндерә торган әйбер, гомумән. Сезне хөкүмәт бүләгенә тәкъдим иттеләр дип ишеттек без. Андрей сен беренче ишетте. Мин каяндыр ишеттем шулай, интернетта булдымы? Ул язуларда әйтеп торам бит әле, интернеттан да. Анда нәрсә язмыйлар? Әйе. Но мин хөкүмәт җитәкчеләренә бик зур рәхмәтле. Мондый мөнәсәбәтне күрсәткәч, димәк, без әле кешегә, хөкүмәткә дә кирәк икән дибез. Мин шуңа күрә әйткән, әйтәм инде, алга таба хөкүмәтебезгә карата, җитәкчеләргә карата мин бер кәлимә сүз дә кыек сүз әйтергә намусым җитми. Сезне ничек итеп каршы алдылар? Кайткач. Кайткач. Кайткач дип әйтәм мин. Мәктәптә. Мәктәптә менә икесе көне мәктәптә булдык. Без беренче мәртәбә директор белән очраштык, чөнки директорның үзе дә бит әле аягын сындырган иде. Икенче июльдә. Икенче июльдә. Икенче августта. Икенче августта. Икенче августта дөресрәге. Шунда кочаклашып җылаштык инде бик озак кына иттереп. Менә шуңа күрә сезгә дә килеп җитә алмадык без ул көнне. Рәхмәт исән саулыгыгызга дип. Әйе. Рәхмәт җиткердек. Коллектив бик кадерле миңа. Мин бит инде ана эштән китеп тә карадым, китеп карадым дип нинди мәгънәдә. Индексация бармый, пенсионер бит инде без. Сез бу мәктәптә ничә ел соң? Бу мәктәптә 5-6 ел инде. Сез 58 ме, 57 ме? 58. 58. Шуңа күрә коллектив бик бик сплоченный инде. Мин дирекция, администрация ишетмәгәндә укытучыларның колагына әйтә идем. Сез куаныгыз бу мәктәптә эшләгәнгә дип. Сез мин әйтәм, нечкә иләктән иләп җыйганнар тәгаен генә, барыгыз да шундый әйбәтле, бер-берсе килә торган. Монда эшләвегезгә горурланыгыз дип әйтә торган идем, шундый сүзләрем булгалады. Яхшы рәхмәт килгәнегез өчен. Менә инде яңа уку елы башланырга вакыт бик аз гына вакыт калды. Өч атна вакыт калды. Укучыларга, укытучыларга теләкләрегезне дә җиткерсәгез, без инде видео аша аны халык укыр, тыңлар, карар. Менә мондый күңелсез хәлгә карап, тормышны ямьсез итеп күрмәсәләр инде, әти-әниләр дә бала-чагалар да. Тагын шул үзем әйтә торган сүзне әйтәм инде мин. Начарлык җир өстендә кычкырып яза, ярылып ята. Ә яхшылык астарак йөри, аны күрмибез генә без. Яхшылык бик күп дөньяда. Әйтәм бит, бу очрак белән бөтен дөньяны пычрак итеп күрмәсәләр иде. Балалар да китмәсеннәр мәктәптә. Мәктәп изге җир ул. Без аны шулай итеп кабул иттек, шулай иттереп эшләдек. Хәзер дә шулай эшлибез. Әти-әниләр колагына да шул ук сүз. Беркем дә гаепләмәсеннәр. Гаепле шул атучыдан эзләсеннәр, бүтән кешедән түгел. Рәхмәт, Әлфия ханым, сез үз чиратыгызда нәрсә әйтерсез, нинди теләкләрегез бар? Күңелдә тула инде. Менә Вакытсыз гомерләре өзелгән кадерле укучыларыбыз, хөрмәтле укытучыларыбызның якты истәлегенә без инде, менә мин шәхсән шулай уйлыйм, без тагы да тырышыбрак эшләргә тиеш. Күңелебездә бары тик матур хатирәләр саклап, илебезнең тынычлыгына, җиребезнең иминлегенә инанып, без бит әле менә дигән матур республикабызда яшибез. Бу купшы сүзләр түгел, чыннан да шулай, без үзебезнең яшәгән җиребез белән горурланабыз. Саулыкта, күңел тынычлыгында матур эшләр күрсәтергә, үзебезнең коллективыбызда, шушындый тупланган коллективта эшебезне дәвам итәргә дип зур теләк белән көтәбез 2 сентябрьне. Сез бит әле, шуны да әйтеп китегез инде, кичә генә үзегезнең төркемдәшләр белән очраштыгыз, укып бетергәнгә 40 ел тулды әй бит. Шул хакта да берничә генә сүз әйтеп китсәгез. Безнең институтны төгәлләгән, мин үзем укытучылар династиясеннән. Институтны төгәлләгәнебезгә 40 ел һәм икенче әниебез Асылгәрәй Роза Әмин кызы җитәкчелегендә без яңадан очрашу үткәрдек. Бик матур хатирәләрне күңелдә яңарттык. Студент елларда һәм укытучы хезмәтенә тугры булып гомер буе эшләдек. Гомумән, күңелдә шундый матур истәлекләр сакланган очрашу. Һәрберебезне сагынганбыз, бер-беребезнең Сүзләре тансык, карашлары тансык. Безнең инде шактый еллар үтсә дә, һаман 18 яшьтә очрашкан яшьләр кебек. Безнең әле күңел халәте дә шундый. Физик яшь бара инде ул, күңел картаймый безнең, Аллага шөкер. Без һаман да бер-беребезгә кирәк, бер-беребезгә бик кадерле. Менә киләчәктә шундый матур очрашулар насыйп булсын дигән теләктә саубуллашып тордык. Әле менә укыганнарның, бергә укыганнарның күпмесе мәктәптә һаман укыта, һаман күп, күпмесе эшли? Безнең дөрес мәктәптә эшләүче. Сез бит инде өч төркем бетердегез, әй бит? Әйе, өч төркем бетердек. Өч төркем бетердек. Пенсия яшендә булгач, эшләүчеләр әзрәк инде безнең хәзер. Үзегез татар теле әдәбияты укытасыз? Әйе, гомер буе мин татар теле әдәбияты, хәзер туган тел әдәбияты бит инде. Гомер буе шул укыттым һәм укучыларымда да бу инде китап сүзе түгел, үзебезнең туган телгә мәхәббәт тәрбияләргә тырыштым. Минем бүгенге көндә үз юлына киткән утыздан артык укучым бар. Үземнең Әзрәк, әзрәк әйттең, Артем. Инде утыздан артык. Үзем хезмәт иткән Балык Бистәсе районы Ямаш мәктәбендә дә үзем укытып чыгарган ике укытучы бүгенге көндә эшли. Бик күп, бик күп. Мин алар белән горурланам. Үзегезнең группа җитәкчесе килә алдымы соң нигә очрашу? Үзебезнең группа җитәкчесе, әйткәнемчә, безнең группа җитәкчебез һәм ул гомер буе безнең белән, икенче әниебез ул безнең. Без беркайчан да бернәрсәгә мохтаҗ булмадык укыган вакытта, бөтен бәйрәмнәрдә, ул безнең гаиләле кеше, тулай торакка килеп. Кем дидегез әле, Әминә? Асылгәрәева Роза Әмин кызы. Бу Асылгәрәевнең хатыны, галим. Әйе, галим, академия, фәннәр академиясендә гомер буе эшләгән Шәрипҗан Нургәрәевичның хәләл җефете. Без аңа бик рәхмәтле, бу рәхмәтләребезне кичә җиткердек. Үзе гаиләле кеше бит инде менә, үзенең балалары, яшь балалары бар. Бәйрәмме, нинди чара үткәреләме, безнең тулай Губкин урамында урнашкан тулай торакка килеп, һәрвакыт безнең янәшәдә булды. Безнең туйларыбызда булды ул, һәрбер уңышыбызга сөенеп, борчуыбызга куанып. Һәм иң беренче чиратта хәл белүчеләр минем, менә шул группадашларым һәрдаим хәлемне белеп, күңелдәге хәлне дә җиңеләйтеп тордылар. Һәм менә бер мизгел мин гел кабатладым, без сынарга тиеш түгел, без борчылырга тиеш түгел, без күңел төшерергә тиеш түгел дип, нинди мәгънәдә көз көне Роза апаның Шәриф абый үз юлына киткән кызлары Айсылу вафат булды бит инде. Әйе. Безнең хәлне сорап шалтыраткач, Роза апа, сезнең хәлегез ничек? Сезнең үзегезнең хәлегез ничек соң дип сорыйм. Безнең хәл сезнекеннән әйбәтрәк, диде. Ул бит бала югалткан кеше, менә. Ул бит менә теге үзенең, менә чыннан да үзен бала итеп тоеп, баласына яхшылык теләп, сәламәтлек теләп баш иям мин алар алдында. Тарихның өстендә эшләүче Айсылу ханым китеп барды. Әйе, Айсылу. Әйе, Айсылу Шәрипҗан кызы китеп барды. Менә аның багышланган китап чыгарган, аның бөек эшләре гаҗәеп күп хезмәт башкарган, үзе тыйнак. Роза апаның яшь вакыты инде ул. Төскә дә шулай. Безнең күз алдына үскән бала ул. Аны бик шәп галим дип әйтәләр. Бик шәп, бик шәп. Ул ул республика күләм, менә ул дөнья күләм, чит илләрдә танылган галим. Галим. Бик шәп, урынсыз, вакытсыз арабыздан китүе. Ярар, исәннәргә саулык, иминлек теләп, мәрхүм булганнарның урыннары җәннәттә булсын дип, очрашуыбызны тәмамлыйк. Килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Искә Безне алуыгыз өчен. онытмагыз. Очрашып торыйк. Мөмкинлек булганда керегез. Безнең редакция беркая да китми, менә шушында. Җиденче катта. Рәхмәт. Без инде мәгариф, гаилә, мәктәп, сәхнә, нинди генә бу вакытлы матбугат гомер буе. Без инде ул. Рәхмәт. Үзегез дә сәламәт булыгыз, исән-сау эшләгез. Эшләрегез уң булсын. Амин. Исән-имин булыйк. Рәхмәт үзегезгә. Менә мин хәзер генә уйлап торам инде. Ни гаҗәптер дип әйтергә була, или менә врачларның шулкадәр игътибары аркасында микән инде. Мин үлем турында гомумән уйламадым. Башыма да кереп карамады. Аннары менә хәзер мәктәптә булганнан соң директор Әлфиянең инде эш көннәре җиткән иде. Август ахырына хәтле минем сәламәтлегемне контрольдә тоту өчен минем Әлфияне эштән азат итте. 31 августка хәтле. Менә ул директорга ничек рәхмәтле булмыйсың. Аннан соң шуны әйтәсе, менә моңар операция төгәлләнеп, врачлар аңына килде. Әгәр дә күрелмәгән ситуация килеп чыкмаса, алла бирсә, барысы әйбәт була диде. Дә безгә инде больница килеп җитүгә кечкенә пакетта салынган ике күзлеге, ватык телефоны һәм балдагын тапшырдылар. Мин ул балдакны алдым да шушы бармагыма киеп куйдым. Операциядән соң инде врачларга әйттем, менә әйтәм, балдагын мин шуны киеп куйдым. Үзе исән-сау терелеп кайткач, яна бармагына кидерәм дидем. Һәм һәр көн эшкә барганда машинада белән сөйләшеп киттем. Әтисе, син алар исән-сау кайтып җиткәч, син үз ягыңа, мин үз ягыма утырам да, рәхәтләнеп бергә, бергә бергә тагы йөрибез, авылга кайтып китәбез дидем.